Ассаламу алейкум, мөхтәрәм милләттәшләр. Сез Яңа гасыр каналында авыл андагы яшәеш һәм аграр тармакта барган үзгәрешләрне яктыртучы туган җир тапшыруын карыйсыз. Кабат сезнең белән күрешүгә шиксез шатбыз. Бүгенге чыгарылышта икенче икмәк уңышы куандыра. Бәяләр үзгәрмәсә, бу тармак быел табыш китерәчәк диләр Кырлай агрофирмасында. Зур чыгымнар кулланмый гына да сөтне арттырырга мөмкин. Ничек икәнен Ашытбаш фермасында эшләүчеләр аңлатыр. Аларны ашатып та, сыйпап та карарга мөмкин. Эшмәкәр Рифкат абый Шафиков авыл балалары өчен зопарык ачкан. Тормыш михнәтләре шигъри юллар белән күңелдән ургый. Аркый апа Хөсәйнова хакында безнең репортаж. Бүгенге тапшыруның төп темалары әнә шулар. Сентябрьнең 10 көнлегендә вакладык җәмәгать. Кояшлы көннәр дәвам итә. Августта яңгырлары белән куркытса да, халыкка бәрәңгесен алырга, игенчеләргә бөртеклеләрне суктырырга мөмкинлек бирде Ходай. Аграр министрлыктан хәбәр итүләренчә, бүгенгә бөртеклеләр үстерелгән барлык мәйданның 93%-ында урак тәмам. Комбайннар көндәлек 70 мең тонна ашлык суктыра. Амбарларга кайтарылган иген күләме 3 миллион 600 мең тоннага җиткән. Уракны тәмамлаучы районнар саны 13-тән артык. Әлегә иң күп ашлык Буа районында 170 мең тонна, Тәтештә 168 мең тонна һәм Арчада 153 мең тонна җыелган. Шикәр чөгендере алуга килгәндә, татлы тамырны барлык мәйданнарның 15%-ында казыганнар. Бәрәңге алуда дәвам итә. Республикада иң күп бәрәңге игүчеләрнең берсе Арча районы Кырлай агрофирмасы. Монда икенче икмәктән югары уңыш алу өчен тырышалар. 1 гектарга тотылган чыгым да 100 мең сумнан артып китә. Әгәр аралаучылар өлгереп барса, бәрәңгене 15 көндә алып бетерәчәкбез диләр. Тулырак мәгълүмат киләсе видеоязмада. Кырлай агрофирмасында быел бәрәңгене 21 августта ук ала башлаганнар. Иртәрәк тә тотынган булыр идек, яңгырлар комачаулады ди кырдашлаучылар. Иң беренче тотындык без Ривера сортыннан. Бу иң тиз өлгерә торган сорт инде бүгенге көндә безнең хуҗалыкта булган. Шулай ук ранний өлгерә торган безнең Колумба дигән сорт бар, яңадан Мемфис дигән кызыл бәрәңге бар инде. Бәрәңге алуда бүген 3 комбайн эшли. Аның өченчесен быел гына Голландиядән кайтатканнар. Бәясен 93 миллион сум тора диделәр. Монысы тизрәк тә эшли, казыган бәрәңгесе дә чистарак икән. Шушы 3 комбайнны тәүлек дәвамында эшләтәләр. Тәүлек саен 50 гектарда икенче икмәк алына дигән сүз. Быел аны 1200 гектарда иккәннәр. Шуның 750 гектары сугарулы мәйданнар. Һәр гектардан 30-40 тонна уңыш алырлык итеп тәрбияләп үстергәннәр бәрәңгене. 1 гектарга 400 килограмм тәсир итү матдәсендә ашлама туры килә, минераль ашлама. Шулай ук инде сызырларга килгәндә без химик препаратлар белән генә эшләмибез, биологик препаратлар белән дә эшләдек. Сызырларга килгәндә безнең чүпкә каршы 2 тапкыр сибелде инде, яңадан авыруларга каршы 5-6 тапкыр эшләдек инде. Алынган бәрәңгегә контроль үлчәүдә үткәреп торасы юк. Һәр комбайнда компьютер, күпме уңыш чыкканын даими күрсәтеп тора. Гектарыннан 350-400 центнер уңыш алу өчен чыгымнар да шактый тотылган. Бу тармак табышлы булсын өчен бүген бәрәңгенең килограммы ничә сумнан сатылырга тиеш соң? Иң иртә өлгерә торган бәрәңгене сата башлаганда бу август ахырында инде 25-30 сум иң беренче сата башлаганда. Бүген көндә төште инде 20 сумнар тора бәрәңге. Ә безнең себестоимость 11 сумнан 12 сумга чыга инде. Менә 1 гектарга чыккан чыгым, бөтен сугарулар, ашламалар кертүләр. Бүген Кырлай агрофирмасы республикада бәрәңге игүче иң зур хуҗалыкларның берсе. Үзләренең сату бүлеге бар. Алар икенче икмәкне Россия өлкәләренә, хәтта Казакстан, Үзбәкстан кебек чит илләргә дә сата. Бу атнада башланачак Казан ярминкәләрендә бәрәңге белән нәкъ менә алар тәэмин итеп торачак. Күрәсез, бәрәңгегә бәяләр яхшы. Әлегә тик менә берничә ел инде ашлыкныкы гына үзгәрми. Бер ара терлекчелеккә игътибар бирмичә, игенчелекне алгы планга куеп эшләүче хуҗалыкларга кыенгарак туры килер мөгаен. Арча районы Ашытбаш хуҗалыгының 90нчы елларда данлы вакытлары бар иде. Бер артлы инвесторлар килә башлагач кына хәлләре үзгәрде. Ярый инде, Вамин фермаларын яхшылап төзәтеп калдырган иде. Хәзер менә яңа инвестор килгәч, шул фермаларда бары тик сыерларны асрау рәвешен генә үзгәртеп, 1 ел эчендә күрсәткечләрне яхшырткан. Узган ел бу вакытта 3 тонна ярым сөт саусалар, хәзер 8 тоннадан арткан. Буларны ни өчен әйтәм? Терлекчелектән ваз кичүчеләргә киләсе видеоязмада аның табышлы булуын тагын бер кат раслап карарбыз. Хәзер ял итәбез, элегрәк булмады ял көннәре. Хәзер ял итәбез. Берәр көн ял итәбез чираттан.
Зур заманча комплекслары булмаса да, ашытбаш хуҗалыгы сыер савучылары зорланмый. Кул эше җиңеләйде, акчасын вакытында биреп баргач, без риза инде диләр. Элек тә шулай иде, хәзердә. Фермаларда сыер савучы иратларны очратсаң да, алар бик сирәк. Илшат абый Гарафетдинов шактый еллар шушы хезмәтне башкара икән инде. Ул сыер сау бик җиңел эш түгел, ул шул теге Акчишмә совхозы иткамагытта эшкә кирип калдым да, мин шуннан бирле теге ияләнгән сине бер һәрбер кешенең һөнәре була бит инде. Теге тракторист үзе ни белән син теге эшидә шин шул шикелле. Бер ияләнгән шул сыерга кирип киткән, шуннан эшләдем инде менә. Лаеклы ялга чыгу һәркемнең үз иркендә. Анда да әле урыныңа калдырырга кешесен тапсалар. Җибәрделәр нишләп яшьләр килер алар. Биләмез ул нәсил алмаштырылып ясабы авылда. Юк шул. Юк шул юк. Ничек булар? Нигә шулай икән? Үзегез җибәрәсең балаларны Казанга? Балалар Җирәк барсын урлаштын сонда. җибәрдем шул. Эшесе дә Казанда эшләр Аллага шөкер. Бөтен әйбәт кенә исәп-сагына эшләр. Хәзер күрше Акчишмәдәге ферма эшчеләре дә монда төшеп эшли. Анда кул хезмәте дә күп иде, уңайлыклар да чикле булгач, малларны ашытбашка күчердек диләр. Инде бетонга савадыр ягында. Монда инде турбадан гына китә, Аллага шөкер. Белмим, әллә мондагыларыннан арып кайталар, өйдә сыер асрамыйбыз ди сыер савучылар. Өйдә юк әле безнең сыер пакагайны. Бетереп тордык. Әллә пасыясызмы? Юк. Сез монда туеп кайтасыздар шул сыерны. Или сыер асрарга тирлек тотарга мөмкинлек юкмы? Бирәмсең? Фуражларын Бар, бире Аллага шөкер. Нәрсә биреп тора. Нәрсә сорап килсәң, шуны бирәләр Аллага. Ул яктан проблема юк. Ашытбаш җирлегенә колхоз эшен туктаткач, нинди генә инвесторлар килмәгән. Яңаларының килгәненә әле 2 елга якын гына вакыт үткән. Шулай булуга карамастан, шушы Ваминнан калган фермаларда савымны да, үсешне дә шактыйга арттыра алганнар. Башка ел белән чагыштырганда үсешендә 751% үсеш, привизка килгәндә 921 безнең средний привиз чыгаймы. Сөтне инде без ашатуны киләү дип уйлыйм инде, без монда килгәндә бер генә мәртәбә ашатуы. Төп сәбәпләр итеп аз сөтле, авыру сыерлардан арыну, узган ел терлек азыгын сыйфатлы итеп әзерләү һәм ясалма каплату ысулына күчүне әйтергә мөмкин. Инде быел да 48 гектар кукурузны урып, силос салып куйганнар, алданрак ашата башлау максатыннан. Быел тонна 1300 тонна салып куйдык кукурузы. Пока 25 центнер бер условный башка карма әзерләнде. 37-40 шул тирәгә тартылып торабыз инде. Нәтиҗәгә ирешүдәге мөһим факторларның тагын берсе эшчеләрнең белгеч кушканны җиренә җиткереп үтәүе. Шул вакытта гына сөттә савыла, бозауда алына, үлем китемгә дә шик куела. Безнең директорына Рустам Исгач 10 тонна дип куйган иде. Но пока 10 тоннага җитеп булмады, потому что тонна керә. Бирок сыерлар күп, шуның белән баштан арттырырга пока ход булмады инде. Әкренге артыр дип уйлыйбыз, ход бар. Яшь бозаулар тәрбияләү бүлегендә 3 кеше җаваплы. Мал табибы Илгизар абый, яңа туган бозауларны кабул итеп алучы Үткерҗан һәм Фәния апа. Яшь бозауларны салкын ысул белән үстерәләр. Үзләре әйтмешли, күк мара методы инде бу. Күп мара методын кертә тырыштык монда. Пусты занятие күрдегез инде, һәрбер индивидуаль клеткаларга 50 баш буякта, аннан соң 4 ай, 5 ай, 6 ай хаттык инде бер урында. Шуннан соң дальше күчәләр инде. Без монда 3 химиз, бер генә химиз, без аны 4 химизга киләдек. 4 химиз киләнде, шуңа бит шунда пусты занятие системасында. Менә бу бүлектән тиешле авырлыкка җитеп бозаулар чыгып китүгә, анда дезинфекция ясала. Яңа туганнарын икенче бүлеккә җыя башлыйлар. Весе жетканларны күчерәбез дә апай. Апай тегендә карай инде. Bundan da весе жетсә, следующий хемескә күчерә инде. Килосы жетсә күчерәбез гына. Мана 80-100 тираларны күчереп барабыз инде. Bundan. Миннән бердән артыклар күчә инде. Я, 150-ләр күчә инде теге башка. Харипасызда асфальтолацияны икенчерәк инде. Миндә икенчерәк инде. Пишән. Юк, пешәннәр менә шушындай. Мана курым ясыйбыз. Мана курым бирәләр инде. Монда жмых рапсовый, жмых подсолнечный, кукуруз, фураж. Бар бөтенесе бар, кушабыз, витаминнарын да кушабыз инде шунда. Әлбәттә, иң кыены яңа туган бозауны 2 ай үстерү. Шуннан тернәкләнеп китсә, үсә дигән сүз инде. Шушы 2 ай эчендә фән кушканның барысында эшләргә туры килә ди Илгизар абый. Бозау тугачта инде беренче мәртәбә сразу беренче көннән сыйвыртка, шуннан сидимин витаминын кадыйбыз, шуннан бер 3-4 көннән тагын витамин, аларында пристартер, туу белән шул
дринчер белән 4 литр сөтне чиртәбез инде, 2 мәртәбә угыз сөтен. Тоналар әзерләү Нурислам Мөхәммәд Галиев карамагында. Нурислам абый 1982 елдан бирле шушы хезмәттә инде. Сыйфатлы азык әзерләнсә, тоналарны ничек итеп үстерәсен яхшы белә ул. Соңгы елда тоналарны каплату вакытында кыскарта алганнар. Менә 6 айдан югарырак ниләрне алам инде теге. Җыйбы веста җиткәннәрне. Шуның белән аннан соң инде йөгертүгә китә, шулай дип. Алай ничә айга өлгереп җитәләр соң җыгылтып булып? Ничә айда дип әйтим инде шул. 14-15 шуннан да артык булмый инде бәрбер теге. Югары булмый. Җыя гәүдәсен җыя. Үдәр җыялар. Инде менә елда 7 ай дәвамында бер баш үгез бозауны да сатмыйлар, үзләре симертәләр. Күп җирдә аларны бер атнадан соң сатып җибәрәләр бит. Файдасы юк янәсе. Ашытбашта моның киресен раслыйлар. Хезмәт хакы бары тик симертелгән үгез сатып кына түләнә ди Рөстәм Мөбаракшин. Айга 2 мәртәбә зарплатасын биреп барабыз аванс белән. Әйтишкә күчерәләр. Үгезне 5 средний менә бер көнне алып киттеләр. 5-20 саткан юк. Средний весе 5-20 чыга. 5-50, 5-40, 5-30 шуннан кимне саткан юк. Файда безгә менә 210 сумнан бизнесі алып китәләр инде. Хуҗалыкта әле эшлисе эшләр бихисап. Ветеринар таләпләрне дә хуҗалык итү усулы белән генә эшләп куйганнар әнә. Кергән чыккан техниканы эшкәртеп торырга бик җиткән. Быел иген уңышында уртача 32 центнер белән тәмамлаганнар. Хәзер киләсе ел уңышына нигез салалар. Күнгәй где-то бер 80 гектар җир сөреп бара алабыз инде. Аның файдасы самый әйбәт вакыт инде хәзер. Теге җирне без каплау белән эшлибез инде күбрәк. Аның язга бетергә дип планлаштырабыз инде. Каплап бетергә, менә бүгенге көндә 1000 гектар җир каплыйсы бар. Где-то бер 10-15 көндә бетеребез дип торабыз инде. Туфрак эшкәртүдә 3 К700 трактор эшли. Быел 1 яшь механизаторның кайтуы да куанычлы. Рөстәм абый Гайнетдинов әйтүенчә, узган елга кебек үк булмаса да, туфрак быел да бик йомшак түгел икән. Бар, айырма узган елга шикел түгел, бар катылыгы, нугатлы түгел. Әзгенә бар катылык. Катылык нәрсәдән? Менә шул быелгы силәр кыздырганлыктан исеме нәрсәдән? Шул җәй башында кыздырганның истәлекне бар инде зирәк. Бутай үзе ярый. Кышкы чорга төп бурыч сыйфатлы чәчүлек орлык кайтарту. Бу яңа инвесторга Ашытбашның элеккеге данын кире кайтарырга язсын дип кенә телисе кала. Сыер саучылар, фермада эшләүчеләр генә түгел, гомумән күпләр мал асрамый инде хәзер авылда. Шунысы кызганыч, мал туар күрми үсә авыл баласы. Килешерсез. Киләчәктә ул терлек асрап тормыш итүләр тарихта гына калмаса ярый инде. Теләче районында туган авылым күңел ачу комплексын оештырган Рифкат абый Шафиков безнең шушы фикерләрне укыдым икән әллә дип тә уйлап куясың. Ул хәзер балалар өчен йорт хайваннарыннан зоопаркта булдырган. Экскурсиягә килгән балалар ул хайваннарны кызыксынып күзәтә, ашатып та карый. Әле киләчәктә 2 урамлы авылда төзүмәкче эшмәкәр. Элеккеге авылны хәтерләтәчәк ул. Инде булай да аның музеенда борынгы авыл экспонатлары җитәрлек. Бу атнада хәбәрчебез Гөлназ Мәтминова андагы музей һәм зоопаркны күреп кайтты. Берәтегендә язып куелган, язу капкадан керүләр. Үткәнен белмәгәннең киләчәге юк дигән. Теләчедә бүген балалар шаугыр килә. Ни өчен дигәндә, алар бүген Рифкат Шафиковның контактлы зоопаркына кунакка килделәр. Туган авылым ял итү комплексында урнашкан су тегермәне, эш кораллары, мич, музей, зоопарк һәркемне дә шаккатыра ала. Монда сабый балага да, олы кешегә дә бик кызыклы, мавыктыргыч тамаша. Әлеге зоопарк хуҗасы Рифкат абый Шафиков сүзләренчә, мондый җәнлекләр йорты инде күптәннән барлыкка килгән. Рестораннарны салгачтан әкренләп матур тавыклар куя башлаган. Шуннан әкренләп өсти бардык инде. Бер 8 ел элек Кырымга барып, бер пара аккош алып кайттык. Монда хәзер 17 төрлегә җыелды инде. Барында аккошлар, кырказлары, кырүрдәкләре. Җәнлек кошларның күплеге чыннан да сокландыра. Бу урынны хайваннар приютыда дип әйтергә мөмкин. Чөнки кешеләр үзләренең йорт хайваннарын да бирегә китерә башлаган. Приютка әйләнде инде. Моның яртысы диярлек шул китереп биргән әйберләр. Урамда хуҗасыз тилмереп йөргәнче, монда булулары күпкә әйбәтрәк инде аларның. Әлеге җәнлек кошларга тәрбия көчле. Авырсалар тиз арада мал табибына күрсәтәләр.
Монда аларның барысы да кадер хөрмәттә дип сөйли Рифкат абый. Зоопаркның иң төп үзенчәлеге шунда ки, биредәге хайваннарны балалар үзләре үк ашата, сыйпап карый ала. Бу бик кызыклы, хәтта авыру кешеләр өчен файдалы да була ала икән. Әлеге экскурсияләр кешегә бик яхшы эмоциялар бирә. Монда килгәч, балалар чыннан да башка төрле фикер йөртә башлый. Мондай экскурсияләр бик тә кирәк дип әйтә Теләче шатлык балалар бакчасы тәрбиячесе Люзия Хужина. Шушы экскурсияларга, шушындай зоопаркларга барасы килү теләге аларда яңадан да көчәеп китә. Һәрбер баланың да Казанга да барып инде менә зур зоопаркларда йөрү мөмкинчелеге дә булмаска мөмкин. Бик әйбәт, бик күңелле очрашу. Чыннан да, балаларның күзләре янып тора. Бар нәрсәгә шаккатып, шатланып йөриләр. Баштарак бераз куркып торсалар да, соңрак күнектеләр. Хайваннарны ашата башладылар. Һәр нәрсәгә кызыксынулы караш ташлыйлар. Кайбер кошлар белән моңа кадәр китаптан гына таныш булганнар, ә бүген үз күзләре белән күрделәр. Якыннан күргәч, бигрәк тә җылы кабул иттеләр инде балалар. Балаларга бик ошады. Аларның бүген бөтенсендә күзләре яна. Иң күп игътибарны җәлеп иткәне аккошлар. Исемнәре дә бик кызыклы. Таһир белән Зөһрә. Бүтән кош-кортны кертмиләр, менә күрдегез бит тегелә аерып алган. Алар үзләренең балаларын саклыйлар шул хәтле итеп. Тидермичә чит кошларга инде, җәнлекләргә. Ул даже менә төлкене дә бәреп үтерә канаты белән. Рифкат Шафиков бар нәрсәне кешегә файда китерсен дип эшли. Керем өчен түгел. Бары тик килсеннәр, күрсеннәр, үзләренә файдалы мәгълүмат тупласыннар. Бу безнең музей, гомумән музей, зоопарк, бизнес өчен салынган нәрсә түгел. Булар безгә бернинди дә керем кертми, чыгым гына файдалансыннар, инде килсеннәр, карасыннар. Контактлы зоопарктан тыш, Туган авылым комплексының зур гына музее да бар. Анда үзенә күрә бер тарих саклана. Музейга килеп керү белән башка гасырга эләккән кебек. Шул заман мөхитендә хис итәсең үзеңне. Монда элекеге эш кораллары да, киемнәр дә, уку әсбаплары да, барысы да бар. Хәтта бик матур поезд вагонында күрергә була. Рифкат абый өчен иң кадерле нәрсә дә шушы музейда саклана икән. Иң кадерле әйберем музейда менә әтиемнең сугыштан әйләнеп алып кайткан блокноты. Уларны сугыш кырында ясаган булган күнитек кунычыннан менә Краснодар армиясенә шушында ул 7 дога язган булган үзе. Шушы музейларны тагын да зурайтырга планлаштыра Рифкат абый. Киләчәктә монда элекеге авылның 2 урамы барлыкка килеп, анда ярминкә мәйданчыгы да урын алачак. Үткәнне белмәгәннең киләчәге юк. Барысы балаларга, киләсе буынга мирас булып калачак бит. Рифкат абый кебек кешеләр булганда һичшиксез тарих яшәячәк. Аның белән кызыксыначаклар әле. Алдагы тапшыруларда Казан дәүләт медицина академиясендә студентларга белем биргән Айрат Әхмәтҗановның гуманитар ярдәм җыеп хәрби операция барган урыннарга илтүе хакында сөйләгән идек. Моңарчы ул сәфәргә авыллардагы фикердәшләре белән йөрде. Ә менә монысында ГАЗ-21 клубы исеменнән хәрбиләргә кирәк булган әйберләрне төяп 8нче мәртәбә юлга кузгалды. Бу юлы төрле гигиена кирәк яраклары, кием салымнан тыш, балта, пышкы, кадак, бензин пышкысы, генератор, эретеп ябыштыру аппаратлары төяделәр. Буларга өстәп, тагын бишекле 3 мотоциклда алып киттеләр. Бу кадәр ярдәмне җыюда Айратка Мәскәүдән Андрей Андреевский һәм Татарстандагы эшмәкәрләр булышкан. Безнең беренче тукталыш була Батырга, Татарстан. Бушатабыз ярты машинаны. Андары, соответственно, барабыз дальше Луганская областька. Анда җегетләргә артиллеристлар тоже безнең Казан малайлары, аларга да алып барабыз. Монда күп әйбер тиядек. Бала чагалар менә хатны җибәрделәр. Алар беренче тапкыр гына җибәрмиләр инде. Алар солдатлар бик укыйлар и прошлый раз апарган нигә ответ яздылар. Туганнары табылган. Менә шундый ничектер сөенәләр. Бүгенге тормышны катлаулы дибез. Авыр дип өстәүчеләр дә булар. Тик менә өлкән буын вәкилләренең үз тормышларын сөйләгәннәрен тыңласак, ничек чыдаган алар бу авырлыкларга дип уйлап куясың. Бүгенге героебыз Башкортстанның Бакалы районы Зирикл авылында яши. Рөкыя апа Хөсәйнованың шигырьләр язуы да шул заманның михнәтләреннән килеп чыкмады микән? Әйдәгез аның язмышын бергәләп тыңлап карыйк. Мин бит килен булып төшкәндә капкачтым сезгә. Әйе. Вот.
Şol tostamal senin bulak tostamal eymi? Şol hatlı motor mınday roza şeşikkeleri düşken tege. Benim bugünkü kılıp kuzaldığında. Рөкыя апа Хөсәйнова бүген кунаклар кабул итә. Ринат абый Хөсәйнов аның авылдашы да, адашы да. Рөкыя апа 60 ел элек Зирекле авылына күрше Әлмәт авылыннан килен булып төшкән. Быел 85 яшен тутырган. Мин туганда урак урганнар 1 август булган дип искә ала. Әнкәемнең эшен бүлеп, мин туган августта. Әнкәйләрен уйнап түгел, рәнҗетмәгез ялгышта. Бүгенге тормыш бик рәхәт инде, әмма гомер итү дәврендә шактый авырлыклар күрергә туры килгән. Бүген ул бер атлы хәтер-хатирәләрен яңарта. Бала чакчырын искә алганда елмаеп та куя Рөкыя апа. Сепаратны бу авылда аертабыз да әлбәттә кайталарын бит ияреп йөрүчеләр. Ияреп йөрмәсәк, аш бит без күбек ашайбыз. Алабутадан пешерелгән икмәк ачлыктан саклап калган ул буынна. Сөт күбеге эләккән көнне үзләрен бәхетле тойганнар. Аның тәмәле дә тел очында ди Рөкыя апа. Әнә шул йөрәге аша узган хис кичерешләре акрынлап шигырь юлларына салынган. Алабута ипин аңа күпме көч сарыф итәргә кирәк, урырга кирәк, сугырга кирәк, тартырга кирәк. Кып-кызыл булып пешә ул төп-түгәрәк булып. Бодай арыш ипие дә бик авыр хезмәт белән җитештерелгән чор. Урак белән урып көлтәләр бәйләүдә эләккән әле сугыш чоры балаларына. Әлбәттә, истәлекләрнең җанны өшетә торган фаҗигале төстәгеләре дә бар. Бер чак шулай фермада эшләгәндә пар казаны шартлый. Кайнар су астында калып тәнеп пешә Рөкыя апаның. Озак кына дәваланырга да туры килә. Яшь организмның көче, яраткан егете Рөстәмнең мәхәббәте дә ярдәм итми калмагандыр андый авыр вакытта. Кар бураннар ярып, юллар юкта. Минем хәлләремне белдеңме? Әллә мине үлемнәрдән саклап, минем өчен үзең үлдеңме? Менә шулай Рөстәм абыеңа шигырьләрем бар. Яңа гаилә барлыкка килә. Яшьләр бер артлы 4 бала табып үстерә. Күп еллар Рөкыя апа колхоз умарталыгында эшли. Анда да китап язырлык хәлләр җитәрлек булды дип искә ала. Бер колхозга 7 пасека. Ничә баш ем икән? Күп. 180 баш умарта була. Һич утырып тора алмайсың. Күш аерган вакытларда ул күш балай бер тувал гына булмай. Умарталар ойралар да күшнең исе була. Киләләрдә берсе үстенә сыйыр тәүмәлеге булалар. Она шуна разыйразисың инәсен атасын. Еллар уза, кулга кул тотышып бер-берсенә терәк булып Рөстәм абый белән Рөкыя апа 48 ел бергә гомер итә. Бүген буларның барысында Рөкыя апа ялгызы искә алырга мәҗбүр. Изләрен юк әткәй бакчаңда. Колашыңны җыеп, киң җылмаеп, ник чыкмайсың әткәй копкаң ашарга. Монсын рәсем язган. Ул миңа биреп калдыр инде бу шигыреңне дигәнемдә, үзе белән алып китте. Рөкыя апаның кайбер шигырьләре вакыт-вакыт район газетасында басыла. Калганнарын балалары бастырып алып кайтып бирә. Алар шкаф киштәсенең иң кадерле урынында саклана. Элегрәк өйдә кул эшләре белән күңелен төрле уйлардан арындырса, хәзер аларын эшләргә дә хәл юк ди Рөкыя апа. Вакытын фотолар карап, журналлар укып, шигырьләрен барлап үткәрә. Ялгыз гына сезне каршы алам, ялгыз гына сезне озатам. Ялгыз гына ишегемне элеп, үксеп җырлыйм озактан. Менә яман вакытларда ул үзеннән үзе гармональный килгән шигырьләр. Югыйсә, балалары да үз яннарына чакырып карый. Тик менә төп нигезен ташлап китә алмый ул. Аякларым хәрәкәтләнгәндә туган йортларында балаларны каршы алып, кунак итеп яшәүгә ни җитә ди Рөкыя апа. Туган җир тапшыруының бүгенге чыгарылышы тәмам. Аның чираттагысын рус телендә Гүзәл Хөсәйнова алып барачак. Ә без 27 сентябрь кичендә очрашырбыз. Туган җиребездә бәхетле мул яшик.